Илмир, әміне нәрсе үшін, яки кім үшін дейіп ме, яки ғұмумен нәрсе үшін міне ки язмасыydың? Міне сенді келіп тұдыршын деп уақыға, yok, бұл yazım, yok, керек, yok, маңа алынмайым да, бармайым да, тұтылмайым да, керегі yok деп әйт. Міне бар ма шынды ишырақлар? Çünkü ижат кішісі бетінде ол түрлі ишырақларға, түрлі машараларға yoluğып тұра тұрған кіші. Әйе, ул бик шундай нишкә сорау, чөнки композитор әлбәттә ул гел эзләнүдә. Мин гел уйлыйм нәрсә язарга, нәрсә язмаска. Минемчә, илһам тудыра композиторда син сизәсең икән бу әсәр шул җырчыдамы, шул музыканттамы, шул театрда яшәячәген сизсәң. Һәм киресенчә, син менә улай берне сизмәсәң, синең күңелең дә тартмый. Ул музыканы bu spektaklga яисә бу шәхескә язырга. Демәк, сорауга җавап, күңел тартмый торган эшләргә алынмыйсың. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм сизсәң бу әсәр, аннарсын истәлдә ятса, менә шул әйберне син сизсәң, мин алынырга андай эшләргә яратмыйм. Аңлашылды, рәхмәт. Уңышлар сиңа.